Менә минем кулымда Татарстан Республикасының Конституциясы. Әйе, бір яктан караганда бу язылган бір кәгазь кисәге генә кебек. Әйе, ул федераль үзәк таләпләренә туры китерелгән, һәм дә анда күп кенә кирәкле маддәләр юк. Тик шулай да Татарстан Конституциясы ул безнең горурлык. 1992 елның 6 ноябрендә татар дәүләте торгызу, кәгазьдә канун рәвешендә теркәлү игълан итте. Шуны аңларга кирәк. 1502 елдан алып шул вакытка кадәр татар дәүләте булмаган. Һәм бу конституция ул татар дәүләтен булуын һәм торгызуын игълан итте җәмәгать. Проблемалар нәрсәдән килеп чыга? Чөнки Мәскәүдә, Казанда, Татарстанда да үзенең конституциясын үзе боза. Әгәр дә ул конституция бозылмаса, безнең проблемалар булмас иде бу көндә. Шул ук тел мәсьәләсендә игълан иттек, ике телдә дәүләт теле дип. Юк, татар теле һаман хукук теле булып кала. Biz bunu da buldurga tiyişmiz. Halk bularak, milyonluğa halk bularak biz telsiz kalırga tiyiş değil. Biz prezidentsiz kalırga tiyiş değil. Biz yersiz, mülkiyetsiz kalırga tiyiş değil. Alar bütünsi de konstitusyada yazılgan. Biz bu konstitusyada buldurga tiyiş, hem talep etirge tiyiş. İdil yarlarına nurlar silip motor bo'lib o'tar bizda tong shekilli yoqib tug'an elim baqib bergan yerim Tatarstan. Bu meydanıma kelgan imonini to'g'ri qilib turliqda bo'lgan har qaysi millatdoshlarimiz hurmatli janobi, biz borolmaymiz. Ул вакытта Конституциянең һәр маддәсе, һәр җөмләсе, һәр сүзе өчен федераллар белән Татарстан төркеме арасында көрәш барды җәмәгать. Көрәш барды, аны белгән кеше генә белә. Залда, парламент бинасында biz депутатлар көрәшсәк, урамда татар милләтчеләре, Вәфира ханым Гиззатуллиналар трамвай юлларына сузылып атып трамвайларны туктаттылар. Хәзер дә хәтерлим, трамвайлар туктады, транспорт туктады. Һәм халык әйтте, siz konstitusiya kabul etmişse biz tramvaylarını җибәрмибез диделәр. Һәм алар хаклы иде. Ул вакытта милли хәрәкәт атын biz вакыты кебек Шәймиевларны, bütün парламентларны, bütünесен үзенең күкрәге белән итеп барды. Бүгенге көндә иң мөһиме туганнар, шуны аңлап калыгыз. Кем булсагыз да, авыл кешесемесез, шәһәр кешесеме, татармы, русмы, укыганмы, укымаганмы, әгәр biz Татарстанны саклап калмыйбыз икән, ул вакытта милләтебезгә бик авыр булачак. Әнә ничек Уралның теге ягында татар теле, татар милләте, ислам дине юкка чыгып бара, Татарстанда шул хәл итәчәк. Шуңа күрә мин сезнең барыгызны да чакырам. Әйе, Татарстан өчен дә көрәшик, президент атамасы өчен дә көрәшик, бәйсезлек өчен дә көрәшик, дәүләтебез өчен дә көрәшик. Азатлык! Referendumdan zor kanun, dünya kulem kanun yok. Халык фикерine karşı bir kim karşı tura almay. Biz 22 yıl suveren devlette yaşayımız deyip hissederge tiyişimiz özümüzne. Hakkımız var. İkilete, двойной стандарт bilen, ikilete standart bilen yaşa ol, dünya kulem hurluk. Min birige kilgeşin birinci maydanda eğlenip çıkam. Prezident için küreş, devlet için küreş.
Хәтта президент түгел, Милли комитет рәисен таба алмый интегән мен җәмәгать. Милли комитет рәисе, язучылар берлеге рәисе, тирәякларыгызга борылып карагыз. Туган телдә язучы, татар телендә язучы, 300дән артык язучы менә шунда басып торырга тиештер бит инде. Юк. Хәтта Гаяз Исхакый соңгы милләтче булып Төркиягә китеп, Төркиядән көрәшеп татар дөньясы өчен шунда вафат булган, ләкин аның рухы вафат булмаган. Бирегә кайткан һәм без татарлар югалган дәүләтебезне кабат китереп ялгаячакбыз үзебезнең тарихыбызга. İğelek bu